Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي واعتصامي إلا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم وما تشاءون إلا أن يشاء الله نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة منجية من عذاب الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا إلى الله صلى الله تعالى وعلى أولاده وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهدئين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمار وعثمان وعلي وعن باقية من الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله عز وجل في كتابه الكريم القديم من بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم Хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ субхану ва тааля шундый бер аят җибәрә. Хиҗрәттән соң бер ел ярым узгач, Шагбан аеның 10 көнендә Я әйюһәлләзина аману дип башлаган аят килә пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Я гарәп телендә харфун нида, мураҗагать хәрефе. Гарәп телендә без алты төрле мураҗагать итә алабыз. Мисал өчен, я дип әйтә алабыз, ая дип әйтә алабыз, хая, ха, хамза. Ягъни алты төрле мураҗаат итә алабыз. Ләкин я бер дусның икенче дустына мураҗаат итүе. Раббыбыз, әй дусларым дип әйтә. Әйюһа харфу танбих, уяту хәрефе. Игътибарлы булыгыз, дусларым. Я әйюһа, игътибарлы булыгыз, дусларым. Әлләзина аману иман китергән дусларым дип әйтә. Иман китергән дусларым. Ягъни Раббыбыз безнең иманнарыбызга үзе шаһитлык китерә. Ягъни ураза тотучыларның иманнарына шаһитлык китерә. Имам Хасан радиаллаһу ан болай дип әйткән, кайчан да Раббыбыз Я әйюһәлләзина аману дип мураҗаат итсә, мин игътибарлырак тыңлыйм, чөнки бу сүздән соң я бер әмер, я бер тыю килә, я бер фарыз, я бер хәрам килергә тиеш. Коръәни Кәримдә ул 89 тапкыр килә. Я әйюһәлләзина аману. Бер тапкыр я әйюһәлләзина кафару. Һәм нәрсә боера Раббыбыз? Кутиба алейкумус сиям, ураза сезгә фарыз кылынды. Кутиба фи'л мади, бинаи мәҗһул. Ягъни кутиба язылды дигән сүз, кушылды, фарыз кылынды дип әйтәбез. Алейкумус сиям, ураза сезгә фарыз кылынды. Кама кутиба аләлләзина мин кабликум, әүвәлге халыкларга, әүвәлге башка өммәтләргә фарыз булганы кебек, сезгә дә шушылай ук фарыз кылынды. Ләалләкум таттакун, шаять сез таква булырсыз. Чөнки ураза ул зур мәдрәсә сыман. Ул барыбызны да таквалыкка өйрәтә. Таквалыкка өйрәтә. Беренчедән, уразада без пунктуальностька өйрәнәбез. Шулай бит? Иң дөньяның иң пунктуаль чарасы ул да булса ифтар. Намазыбызны 5 минут булса да соңрак та укый алабыз, ләкин ифтарны секунд, секунда в секунду мизгелне калдырмыйча, вакытны карап, ифтарны ачабыз. Шулай бит? Дөньяның иң пунктуаль чарасы. Аннан соң сабырлыкка өйрәтә безне ураза. Бер йотым суның, бер икмәкнең кыйммәтне аңлата ураза безгә. Ләалләкум таттакун. Шаять таква, таква булырсыз. Чөнки намазымны, намазыгызны мин күрә алам, намазымны сез күрә аласыз, ләкин уразагызны күреп булмый, тикшереп булмый. Кеше халык алдында бәлки ураза тота да, ләкин өенә кайткач, бәлки су эчкәндер, беркем тикшерә алмый. Шуның өчен Аллаһ Субхана ва Тааля кудси хәдистә ураза минем һәм колым арасындагы гамәл һәм мин үзем әҗерне бирермен дип әйткән. Һәм сөекле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Иза дахала Рамадан, Рамазан ае кергәндә, футихат абвабул җанна, җәннәт ишекләре ачыла, ва гуликат абвабу ниран, тәмуг җәһәннәм ишекләре ябыла, ва сульсиләтиш шаятин һәм шайтаннар чылбырга бәйләнә. Ягъни шайтаннар хәзер хәзерге вакытта юк, алар ул отпускида. Шуңа күрә ураза рәхәт тота алабыз, шулай бит? Ураза тоту бик рәхәт. Мисал өчен, Шәүвәл уразасы дип уйлагыз, 6 көн. Ул бик авыр килә бит безгә, нәфесебезгә. Чөнки шайтан отпускидан соң чыга. Шуңа күрә безгә авыр. Рамазанда без рәхәт-рәхәт уразаларыбызны тота алабыз, чөнки шайтан юк. Бар тик нәфесләребез бар. Һәм башка бер хәдистә, хөтбәдә укыдым хәдистә, мән кем ди, сама, ураза тотса. Икенче риваятьтә кама, кыямда үткәрсә, гыйбадәттә булса, Рамаданын, ягъни Рамазан буе уразада булса, иманын вахтисабан, иман белән бергә, Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, яисә кыямда булса, нәрсә була? Гуфира ләһу ма тәкаддама мин замби. Аның барча гөнаһлары гафу ителер. Аның барча гөнаһлары гафу ителер. Ман сама Рамадан дип әйтә. Рамазан буе уразада булса, кемдер әйтә бит, Рамазан башында берничә көн, уртасында берничә көн, ахырында берничә көн ураза тотсак булмас микән? Әйтәбез, нишләп булмасын? Башында 10 көн, уртасында 10 көн, ахырында 10 көн. Шулай да була. Ләкин ман сама Рамадан, Рамадан буе уразада булсагыз, иншалла гөнаһларыгыз гафу ителәчәк дип әйтелә хәдисләрдә. Һәм әлбәттә тәфсирләрдән без беләбез, кайчан Раббыбыз нәфесләребезне, урысча эго дип әйтәбез, нәфесебезне яралткач, барлыкка китергәч, нәфескә сорау бирә. Мән әнә вә мән әнтә. Мин кем һәм син кем? Мин кем, син кем? Нәфесебез әнә әнә вә әнтә әнт. Син син, мин мин инде кем булсын дип җавап кайтара. Тәкәбберләнә. Раббыбыз газаплый аны. Бер вакыттан соң кабат сорый, Мән әнә вә мән әнтә? Мин кем һәм син кем? Нәфесебез кабат, Мин мин инде, син син инде, кем булсын? дип җавап кайтара. Тагын газаплый. Ләкин төрле-төрле газапларга карамастан, нәфесебез барыбер тәкәбберләнә. Һәм азагында Раббыбыз аны ач калдыра. Һәм ачлыктан соң кабат сорый, Мән әнә вә мән әнтә? Ачлыктан соң нәфесебез Әнтә Раббур Рахим вә әнә абдукал аҗиз дип җавап бирә. Син минем мәрхәмәтле Раббым, мин исә синең гаҗиз колың дип җавап бирә. Раббыбызны таный башлый нәфесебез. Раббыбызны таный башлый. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ шөкер, Рамазанда шайтаннар юк, җәннәт капкалары ачыла, чаралар да бик күп. Бу көннәрдә сайлаулар бара. 29 нчы мартта республика күләм зур ифтарыбыз булачак. 12 нче тапкыр 12 мең кешегә ифтар әзерләргә ниятләнәбез. Һәр килгән кунакка бер бүләк тә булыр, иншалла. Махсус басма Коръән бастырдык. Бәлки чит илдән дә кунакларыбыз була. Шуңа күрә билетлар алырга тырышыгыз. Вакытыгыз, мөмкинчелегез булса, Килегез. Һәм әлбәттә, Рамазан, Рамазанга без кайчан әзерләнәбез? Раҗаб аенда әзерләнә башлыйбыз. Һәм пәйгамбәребез Ар-Раҗабу шаһруллаһ дип әйткән. Раҗаб ул Аллаһның ае. Ва Шаабану шаһри, Шаабан минем аем, ва Рамадану шаһру уммати, Рамадан исә өммәтемнең ае. Башка риваятләрдә без беләбез, Рамазан ул Коръән ае. Коръән ае. Кемдер ел буе Коръән укымаган, Рамазанда укый башлый. Укый белмәгән өйрәнә башлый. Бу Коръән ае. Һәм хәдисләрдән без беләбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Ман кара харфан мин китабиллаһ", кем Кор Аллаһ китабыннан, Коръәннән бер аваз, бер хәреф укыса, фалаху бихи хасана, бер изгелек ала. Вал хасанату би ашри амсалиха, һәр бер изгелегебез унга тапкырлана. Ла акул алиф лам мим харфун, мин бит алиф лам мим бер хәреф дип әйтмим. Бәл акул, киресенчә, алифун харфун, ва ламун харфун, ва мимун харфун. Ягъни алиф лам мим укыган кеше 30 савапка ия була. Дәвам итәбез. Әгәр дә кыямда баскан килеш намазда Коръән укысак, бер хәрефкә 100 савап бирелә. Утырган килеш, теге бабайлар дип әйтәбез, утырган килеш булса 50 савап. Чөнки хәдистә килә, аның ярысы. Ә Рамазан аенда һәр бер изге гамәлебез 700-дән алып, кайбер хәдисләр 1000-ннән алып күпкә тапкырлана дип әйтәләр. Мисал өчен, кичә Рамазанга кадәр без әлиф ләм мим укыдык, 30 савапка ия булдык. Бүген әлиф ләм мим укыгач, иң ким дигәндә 3000 савап бирелә, җәмәгать. 3000 савап бирелә безгә. Шуңа күрә бу Коръән ае, күбрәк Коръән укырга тырышыгыз. Һәм әлбәттә, һәр бер мөмин кеше Коръәнне елында ким дигәндә ике тапкыр укып чыгарга тиеш. Нәрсәгә таянып шуны әйтәбез? Әлбәттә, фикх китапларыбызда бу мәгълүмат бар. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ел саен Рамазан саен Җәбраил алейхиссалам килгәндә мукабәлә дигән укый торган булган. Мукабәлә нәрсә дигән сүз? Җәбраил алейхиссалам пәйгамбәребезгә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Җәбраил алейхиссаламга укый торган булганнар. Ләкин пәйгамбәребезнең соңгы елында алар ике тапкыр Коръәнне укып чыгалар. Тулысынча Рамазанда ике тапкыр укып чыгалар. Һәм Абу Ләйс Самарканди рахимахуллаһ үзенең китабында бу риваятләргә таянып әйтә, бер мөминнең вазифасы бар. Һәрбер мөмин кеше иң ким дигәндә елында ике тапкыр Коръәнне укып чыгарга тиеш. Ике тапкыр Коръән укып чыгарга тиеш. Авырмы дип әйтәсез? Мисал өчен, бер сериал карыйбыз, кино карыйбыз, ничә вакыт уза? Бер бит Коръән укыр өчен ничә минут кирәк? Санагыз. Мисал өчен, 5 бит укысак, бәлки 20 минут кирәктер. 5 бит укысак, 4 көндә бер җүз була, бер пара була. Елда өч хатын була. Я шулай дип әйтик, Рамазанда бер хатын булса, ел дәвамында икенче хатын булса, безнең өчен җитә. Иң ким дигәндә һәр мусульман, һәр мөмин ике тапкыр Коръән укып чыгарга тиеш җәмәгать. Шуңа күрә кем укымаган, белмәүчеләр булса, өйрәнегез, вакытыгыз бар, белүчеләр булса, укый башлагыз. Һәрбер хәреф өчен иң ким дигәндә 1000 савап бирелә. Кадер кичәсен эләксәгез, 30 мең савап бирелә. Кадер кичәсе булса, бер изге гамәл өчен, бер садака өчен, бер э, изгелек өчен 30 мең савап бирелә. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ субхану ва тааля кылган тагат гыйбадәтләребезне кабул итсен, гөнаһларыбызны гафу итсен, Филистинда булган кардәшләребезгә ярдәм итсен. Һәм бу хадисне укыдым, ман сама Рамаданын, кем Рамазанда уразада булса, ураза тотса, ләкин ике шарты бар. Ике шарты бар, иманын ва ихтисабын. Беренчесе иман, икенчесе ихтисабын. Раббыбызның мәрхәмәтен өмет итеп уразада булса, Раббым мине һичшиксез гафу итәчәк дип ышанса, гуфира ләһу ма тәкаддама мин зәмбих, барча гөнаһлары гафу ителер дип әйтелә. Ләкин гөнаһлар ике төрле, җәмәгать. Гөнаһлар ике төрле. Беренче гөнаһлар Аллаһ һәм кол арасындагы гөнаһлар, мисал өчен, намаз казага калдырдык намазыбызны, гөнаһ кылдык, төрле гөнаһларыбыз бар. Ләкин икенче төрле гөнаһлар Кешеләр арасындагы гөнаһлар. Ин авыр гөнаһлар алар. Мисал өчен, урладың, рәнҗеттең, начар сөйләдең, гайбәт сөйләдең. Шундый гөнаһлар Аллаһ субхана ва тааля аларны гафу итми. Чөнки хәдисләрдә укыйбыз, кем хаҗ кылган, гөнаһлар гафу ителә, гумраны кылган кеше, ике гумра арасында, ике җомга арасында, һәм шундый хәдисләр бик күп. Аллаһ һәм кол арасындагы гөнаһлар гафу ителә, ләкин ике кол, ике кеше арасындагы гөнаһлар гафу ителми. Чөнки Аллаһның исем, Гадел дигән исеме бар. Кыямәт көнендә, әгәр дә, мисал өчен, бер кешедән урласам, талап алсам, кыямәт көнендә теге кеше мине, Раббым мине гафу ите дип әйтә алыр микән? Юк. Чөнки мин әйтермен, яисә ул миңа әйтәчәк, әй Раббым, бу кеше мине рәнҗетте, мин аны гафу итмим, дип әйтәчәк. Шуңа күрә бу дөньяда без тәүбә кыла алабыз. Тәүбәнең өч шарты бар. Беренчедән, үкенү. Икенчедән, бу гөнаһка беркайчан кайтмау, кайтмаска ният кылу. Һәм өченче шарт, әгәр дә кол хакы булса, аны үтәү. Мисал өчен, урладың, кайтарасын. Кеше вафат булды дип әйтик, аның варисларына, мирасчыларына тапшырасын. Бу кешене таба алмыйсың икән, бу күләмдә аның исеменнән садака бирәсең. Тиешле урынга садака бирәсең. Исән чакта без тәүбә кыла алабыз, җәмәгать, тәүбә кылыйк һәм иншаллаһ гает көнендә шип-чиста яңа тугандай балалар сыман барыбызга да Раббыбыз очрашырга насыйп әйләсен. Әлә инна әхсәнәл кәлам ва әбләгән низам كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون إن الدين عند الله الإسلام. الله أكبر الله أكبر الله.